Исәмсез туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина иңелек бүгінгі тапшырының төп темалары турында. Стамбулда булган шартлау бөтен Россияны аякка бастырды. Фажига үзәгендә шаллы балалары да була. Бесринке төркеме кызлары кайчан шәһәребезгә кайтыр? Аларның хәле ничек? Сорауларга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Монда ниндидер магазин төзүгә уйлыйлар. Коптильня булачак. Бөтен кеше җыелачак монда. 56-нчы комплекста яшәүчеләр ит кибете төзелүенә каршы чыкты. Машина йөртүчеләргә әлеге полосага кирмәскә киңәш итәбез. Автобуслар юлына чыксаң штраф. Бүген Яһуди инспекторлары рейдка чыкты. Стамбулда төнлә белән булган теракт бөтен Россияны аякка бастырды. Аэропортта шолы балалары да була. Бесринке ансамбленнән 15 кыз Болгариядә конкурста катнашып, беренче урын ала. Өйгә алар Төркия аша кайта һәм шартлау. Бәхеткә балаларга зыян килмәгән, хәзер аларны тиз арада өйгә кайтару белән Россиянең чит илләр министрлыгы Татарстан хөкүмәте шөгыльләнә. Исегезгә төшерәм, терактта соңгы мәгълүматлар буенча 50ләп кеше һәлак булды. 150дән артыгы тән җәрәхәтләре алды. Көн кадагындагы теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Ататürk аэропортында 3 тапкыр шартлау яңгырый. Аларның берсе теркәү пункты, икенчесе керү ишеге янында, ә инде өченчесе парковкада була. Моннан тыш террорчыларның берсе кешеләргә ут ача. Яшь шәһәрдәшләребез Бесринке төркемендә шөгыльләнүче 10-11 яшьлек 15 бала фаҗиганың үзәгендә кала. Яннарында нибары бер педагог. Кызларның бәйгедән җиңү куанышы белән кайтуларын өйдә түземсезлек белән көткән ата-ана үз-үзен кая куярга белми. Алар бүген дә телекамералар алдында сөйләшер хәлдә түгел. Без аларның берсе белән телефон аша элемтәгә керә алдык. СМС, телефона недоступны иде. Вначале аннары инде звонки тишеп, тавышын ишетеп, шулай гына тынычланган. Алар белән педагог, бик грамотный, бик ответственный кеше. Без инде аңа бик рәхмәтле, балаларны калдырмады, нитмәде. Баланы бик күрәсе килә. Каршы аласы, кочаклап, нитеп, шуннан соң гына тынычланырбыз, наверное. Аэропортта гаиләсе белән бергә тагын бер шәһәрдәшебез Эшмәкәр шәһәр советының элекке депутаты Максим Федоров та була. Шартлау вакытында алар башка катта утыра. Бернинди мәгълүмат юк, кешеләр ишекләрне җимереп, өчү паласына ыргылды дип сөйләде безгә шәһәрдәш. Барысы да йылы иде, террорчылар дип әйттеләр. Техперсонал үзе беренче йөгерде. Пассажирлар фаҗига вакытында ялгыз калды. Паника башланды. Дөресен генә әйткәндә, төрекләр куркынычлы кагыйдәләренә җитди карамый. Бесринке ансамблендә шөгыльләнүчеләрнең ата-аналары белән бүген хакимияттә очрашу оештырылды. Балаларны шоллыга кайтару буенча барлык җаваплылыкны Татарстан хөкүмәте үз өстенә алды. Аларга хәзерге вакытта билетлар алынган. Кичке сагать 21:15 минутта алар самолетка утыралар һәм безнең башкалабыз Казанга килеп төшәләр. Аннан соң инде аларны гостиницаларга урнаштыралар, чөнки төнге вакытта балаларны юлга чыгару тагын бер куркынычлык тудыра. Иртәнге якта инде иртәнге ашны ашагач аларны Шарлы шәһәренә китерәчәкләр. Хәзер балалар белән барысы да тәртиптә. Монара слабалар Стамбулдан видео язма юллады. Все хорошо, скоро будем дома. Балаларның якыннары хәбәр итүенчә, аларның Болгариядән Төркия аша кайтачагы турында ата-аналарга хәбәр итүче булмаган. Шулай ук ансамбль директоры Лилия Нурмөхәмәтованың балаларны калдырып, башка маршрут белән кичә үк шәһәргә кайтуы турында да хәбәр бар. Җитәкче бүген иртә белән эш урынында иде инде. Халыкара конкурста Россиядан яклап чыгыш ясаган яшь шәһәрдәшләребез ни өчен чит илдә бер өлкән кеше белән ялгызлары кала һәм ни өчен самолет Төркия аша оча? Әлегә бу сорауларга ачык җавап бирүче юк. Хәзер хакимияттә бу сораулар буенча эшкә тикшерү бара. Ләйсән Ханова, Сергей Вилданов, Яңалыклар. 56-нчы комплекста яшәүчеләр пикетка чыкты. Алар 56-да 13 йорты каршында ит кибете төзелүгә каршы. Бөтен яшеллек агачлары юкка чыгачак дип борчылалар. Төзелеш эшләре дәвам итмәсен өчен алар хәтта кизү тора. Төзелеш компаниясе эшне туктатырга мәҗбүр булды. Монда ниндидер магазин төзүгә уйлыйлар. Коптильня булачак. Бөтен кеше җыелачак монда. Монда халык, дрожный халык ул. Мин аларны беләм. 20 ел бергә тудык без алар белән. Молодцы, что алар шушындай нитеп җыелышып бергә чыгып. До конца монда барып утырачаклар, алар барып бу урынны защита итәчәкләр.
Пикетка башка комплекста яшәүчеләр дә килгән, барысы да скверны саклап калырга өметләнә. 56-да 13 йорты каршында 20 июньдә биредә койма барлыкка килде. Шул вакытта яшәүчеләр борчуга калды да инде. Биредә Чылны мясы кибете төзелергә тиеш. План буенча төзелеш эшләре бу ел ахырына тәмамлана. 56-да 13 йорты янында инде 2 ит кибете бар. Өченчесе ник кирәк дип шаң суга шәһәрдәшләр. И так на каждом шагу магазин. На каждом Там шагу эти магазин у всякие нас. алкоголики приезжают, детей привозят. Да. Сейчас Астахову напишем письмо еще, как он детишек воспитывает тут в Сейчас Челнах. план работы Так что вам устроим вам еще. Монда ук төзелешкә каршылык белдереп имзалар җыю оештырылды. Һәркем үзенең ризасызлыгын белдерде. Мы собирали в 4 экземплярах. Без 4 экземплярда имзалар җыйдык. Икесе прокуратурага, икесе шәһәр мэрына. Мэрга 21 мөрәҗәгать иткән идек, прокуратурага 22. Әле берсеннән дә җавап юк. Пикетка Үзәк район башлыгы Искәндәр Галимов та килде. Ул 56-да 13 йортында яшәүчеләр белән актив очрашулар алып бара һәм аларның проблемасы хакында белә. Түрә белдерүенчә, әлеге төзелеш законлы. Застройщик приходит. Төзүче 3 ел элек бу җирне арендага алды. Аның аренда вакыты тәмамлана. Билгеле инде ул нидә булса төзергә тели. Аның төзелеш өчен кирәкле булган барлык документлары да бар. 56-да 13 йортында яшәүчеләр киеренке хәлдә. Алар әлегә билгесезлектә. Әлеге хәлгә башкарма комитет һәм прокуратура җавабыннан соң гына ачыклык керәчәк. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, Яңалыклар. Сак булыгыз, еланнар. Шалыда инде 5 кешене елан чаккан. Аларның икесе балалар. Быел Татарстанда агулы еланнар күп дип белгечләр. Алар белән очрашмаган хәерле. Зәһәр йыланны төсенә карап кара йылан дип тә йөртәләр. Аның чагуыннан кеше сирәк очракта гына вафат булырга мөмкин. Әмма шул ук вакытта агуы бик зыянлы. Быел Татарстанда кара йыланнар күпләп үрчеде дип белгечләр. Их численность возросла в основном из-за того, что... Аларның саны һава торышының җылы тору аркасында 1,5 тапкыр артты. Туклану өчен ризык та күп. Шул сәбәпле торак пунктларда да еш күренәләр. Агулы йыланны еш кына тузбаш белән бутыйлар. Тузбашның муены янында 2 сары төрткесе була. Йыланнар нигездә дачаларда, сулыклар янында очрый. Вячеслав Золотцев та зәһәр йыланны яр буе паркында кояшта җылынып яткан чагында очраткан. Просто шел по тропинке, иду так. И она греется на солнышке. Меня встретила. Ну, я ее тоже встретил, друг друга посмотрели и разбежались. Урманга чыкканда аякларга резин итек киеп йөрүең хәерле. Ә инде йылан юлга чыккан икән, тораташтай катып калырга киңәштеләр. Ул сезне урап үтәр. Чөнки ул бер кайчанда беренче булып һөҗүм итми. Йылан чыга икән инде кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Пациентларны 2 һәм 5 хастаханәләрдә һәм Кама балалар медицина үзәгендә кабул итәләр. Ныграк хәрәкәтләнгән саен агу да организмга тизрәк тарала. Хастаханәдә йылан агуына каршы сыворотка ясыйлар. Аннары да профилактика чаралары күрү мөһим. Вместе укусы возможны. Йылан чаккан яра урыны шишеп китәргә, авыртырга мөмкин. Бу исә тагын да начаррак нәтиҗәләргә китерәчәк. Кама балалар медицина үзәгенә йылан чагып 2 бала мөрәҗәгать иткән. Узган ел бусан нибары бөтен сезонга 2 булган. Белгечләр йылан чагу очраклары әле тагын артачагын фаразлый. Лесенханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Автобус полослары буенча хәрәкәт итүче машина йөртүчеләрне җаваплылыкка тарта башладылар. Штраф күләме 1500 сумны тәшкил итә. Бүген ЮХД инспекторлары рейдка чыкты. 1 сәгать эчендә генә 10 кагыйдә бозучыга карата беркетмә төзелде. Әмма автобус полосларына машинаны куеп калдырган өчен машинаны эвакуациялиләрде. Бүгенге көннән инде юл билгеләре куелган, разметка юлларга ясалган. Шуңа күрә машина йөртүчеләргә әлеге полосага кирмәскә киңәш итәбез. Бигрәк тә машинаны шунда калдырырга ярамый. Ну, немножко есть изменения, уже стали меньше водителей легковых автомобилей по правой полосе двигаться. Стоят здесь, получается, надо будет выходить на среднюю полосу, а тут движение идет. Поэтому неудобно. Ну вот станут на остановке, да, нам объехать тяжело их. А большим автобусом я вообще не знаю, как они ворочаются. Ситуация лучше. Особенно когда пробки, вот, полоса свободная, мы едем. Пассажиры довольны, задержек нету. Алабугага бөтен дөньядан рәссамнар җыелды. Шәһәрнең дәүләт музей тыйлыгында арт-симпозиумда катнашучылар күргәзмәсе ачылды. Картиналар халык җырларына багышланган. Рәссамнар картиналарны Алабугада иҗат итте. 7
7 илдән килгән 34 рәссам төрле халык көйләренә бийләр. Алар Алабугада бер атна яшәде. Алар өчен Россиянең һәм Башкортстанның атказанган рәссамнары мастер-класслар уздырды. Кыска вакыт эчендә 60тан артык картина иҗат ителде. Результат Атна дәвамында тәүлек буена башкарылган эшләрнең нәтиҗәсен күрәбез. Аны бөтен дөньяга күрсәтәбез. Әлеге иҗат җимешләрен күбрәк кеше күрсен өчен тырышачакбыз. Арт-симпозиумда Россия, Венгрия, Казахстан һәм башка илләрдән рәссамнар катнашты. Иң мөһиме картиналарда халык җырлары урын алырга тиеш. Моңа такмаклар, бишек җырлары, тарихи җырлар керә. Айгөл Бәйрәмгулова Башкортстаннан килгән. Ул мультфильм иҗат итү өстендә эшли. Әлеге симпозиум аңа мультфильмның композициясын уйларга ярдәм иткән. История у меня называется Минем картинам Соры сыер дип атала. Ул Урал тауларының көньягына китә. Аның артыннан хуҗасы эзләп китә. Аны эзләгән вакытта ул туган ягының матурлыклары турында җырлый. Пумаланы күптән түгел генә кулларына алган һәм тәҗрибәле рәссамнарның эшләрен күрергә Шандор Зихерман да килде. Ул Россия һәм Венгриянең танылган рәссамы. В их лице я встречал открытых, подлинных творцов. Күргәзмә июль азагына кадәр дәвам итәчәк. Соңрак әлеге картиналарны ил буенча башка экспозицияларга да җибәрергә телиләр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Ураза тотучы мусульманнар игътибарына иртәгә Рамазан аеның 27нче көне. Сәхәр ашау төнге 12 сагать 49 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 20 сагать 18 минутта. Бүген ифтар да 20 сагать 18 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге мен сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.